Говорит Москва. Говорит Москва. Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Сугыш башланганга бер ел. Китүчеләр һич кенә дә туктап тормый олы юлдан сугышка китүчеләр. Китәләр. Кайтучылары күренми. Йота бит. Барысын да йота сугыш. Ул бермени. Сәлимә. Ой, тырнамын. Син нәрсә? Нәрсә эшләп утырасың? Мине көтеп утырасың әле? Күтәр башыңны, Сәлимә. Күтәр. Дөнья бу. Дөнья. Dünyanın astısıya kilgeçtemi. Синең белән миңа гына килмәгән бит. Бөтен ил белән. Аңа караганда берәү дә шул кушырып елап утырмый. Әнә, болында пишән кия. Быел да сугыш бетмәсә, нәрсә ашатырбыз улакларга, Сәлимә? Нәрсә ашатырбыз? Нигә соң үзең шул зур авылдан байталмыйча ятасың? Сәлимә. Абыйны сугышка. Үзең беләсең. Эй тулы бала-чага. Елаш, сыкташ. Ничек ташлап китәсең илгаларны? Аннан соң зур авыл минем күземне ачты. Күз яше белән генә хәсрәтне юып булмый икән шул. Булды. Мин еламыйм инде хәзер. Без еламыйбыз. Кемнәр иде ул без? Biz комсомоллар, Фәхри Нур, Әлфи Нур Соң китәбез. Кая? Фронтка иреклеләр булып. Бу инде хәл ителгән. Без инде комсомол комитетына да гаризаларыбызны язып кайттык. Тиздән хәбәр килергә тиеш. китмәссез дә, хәбәр дә килмәс, Сәлимә. Ничек? Шулай. Менә шулай. Ничек инде китмибез? Менә гаризаларыгыз. Кызларыңа илтеп тапшыр да хәзер үк эшкә тотынығыз. Хәзер үк эшкә. Каян алдың? Зур авылда комитеттан алдым. Хакым юк. Бар, Сәлимә, бар. Синеңме? Бар. Бригаданың, колхозның кешеләренең бар, Сәлимә. Бар. Кая киттең, Сәлимә? Кая киттең? Кая барасың? Комсомол комитетінің якасыннан алырга барам. Барам. Нигә ул Бармыйсың, Сәлимә, бармыйсың. Нигә ул безнең гаризаларны сиңа биреп җибәрә, Сәлимә җаным, монда бит гариза гына түгел. Комсомол комитетының карары да бар. Менә кара әле, менә. Укы, яхшылап укы менә. Үрнәк колхозының бүгенге хәлен искә алып, фәлән иптәшләрнең үтенечен хәзергә кире кагарга дигән. Кире кагарга дигән. Аларның колхоз эшендә калуларын бүгенге көн өчен кирәгрәк санарга дип язылган. Мә, яхшылап ук әле. Бу синең эшең. Ничек инде син безнең теләккә
хәзер менә монда. Сез хәзер колхозда кирәкрәк. Колхозда кирәкрәк. Әнә, кызларыңны җыйда. Егетләрегездән калган чалгыларны кайрагызда хәзер генә. Болынга пешәнгә төшегез. Ябышыгыз хәзер пешәнгә. Менә шу. Җиңги. Җитте Сәлимә. Булды. Сүз куертып торудан мәгънә юк. Мин синең бер якаңнан Әле алачакмын мин әле. дигән идең Сәлимә. Без шул, без икәүләшеп синең якаңнан алачакбыз әле. Ярар булды Сәлимә. Тынычлан. Якалашырбыз, рәхәтләнеп. Рәхәтләнеп якалашырбыз бар. Рәхәтләнеп якалашырбыз бар. Бар. Өммегөлсем. Өммегөлсем. Син ишеп утырасың анда? Эшең биттеме әллә? Кил әле монда. Кил. Кара син аны эше биткән утыра рәхәтләнеп. Соң бераз тизрәк йөри аласыңмы син Өммегөлсемә? Бераз тизрәк йөри аласыңмы? Нишләп утырасың монда? Нишләп утырасың? Соң Әхмәдуллам кайтмас микән дип көтеп утырам. Өммегөлсем, җан кисәгем. Кайтулар. Ай, булыр микән ул? Нишләп, әгәр дә ак билет бирсәләр, Соң ак билет юк бит ул хәзер. Юк ул ак билет. Менә синең белән миңа менә шушылай кул кушырып утырган өчен кәҗә билеты китереп тапшырырлар. мин бит инде ни килде. Нәрсәне? Әхмәдуллам китте. Мин ялгыз калдым. Япа-ялгыз бит мин хәзер. Өммегөлсем, кем ялгыз түгел? Мин дә ялгыз. Мин дә ялгыз. Бөтен кеше ялгыз. Нишләргә инде хәзер ялгыз дип? Башны ташкарыргамы? Нишләргә? Юк, җан кисәккәем, башны ташкарырга ярамый. Яшисем килә бит Менә шул. Яшисең килсә эшләргә кирәк, Өммегөлсем. Эшләргә кирәк. Үзең өчен дә, Әхмәдуллаң өчен дә эшләргә кирәк. Нәрсә эшли алам соң инде мин? Әхмәдуллам киткәннән бирле уңышта тугыла башлаганым юк. Ярый. Мин сиңа талкан булгатып ашатырмын. Талкан булгатып ашатырмын, яме? Менә эшләргә кирәк, Өммегөлсем. Эшләргә кирәк. Син эшләмәсәң, мин эшләмәсәм, соң кем эшләр колхозда, кем эшләр? Кем эшләр? Аның бит авылында да Беломор хөрмәт белән Мәрдән Шапарттан гайры юньле ир заты да калмады. Тукта. Соң ул Хөрмәт, минем Әхмәдулла белән бер елга түгелме соң ул? Шулайрак бугай. Соң бит инде рекрут җырын бергә җырлап җөрделәр. Менә аны ник калдырдылар икән соң? Ник? Өммегөлсем, ник калдырганнар дисең, соң ул нинди игелек көтәсең ул Хөрмәтулладан? Ул бит Беломорда да эшкә кушмасыннар дип 5 бармагын балта белән чабып безгән кеше. Нинди игелек көтәсең аннан? Нинди игелек көтәсең? Кара. Титаклый, тау аслатып кына баядыр чаба инде Хөрмәтулла. Хөрмәтулла! Менә ник бастырган да ул. Хөрмәтешем, менә монда дип кара. Вакыт юк! Менә монда дип. Мине караган менә шуларны. Кара син җаным, менә шуларны. Кара. Эше биткән, кая бара торгандыр. Нәрсә атрасы? Нәрсә булды табыр? Кая барасың, Пашапса? Кая барасың? Аңлашылды. Бұлай өзі сепаратқа барадыр ек. Соң ир башың белән шиләк күтәреп сепаратка йөрисеңә. Хөрмәтуллашың биткәне. Шиләк күтәреп сепаратка йөри. Кем ерсін? Хатын булмагач. Хатыныңны нигә кудың соң, Нигә кудың хатыныңны? Сың, кәҗә кадәрдә сык бирмей бит хәзер сыйы. Ат урынына җигелгәч. Җитмәсә, яртысын аналарына ташый. Аналарына ташыйсың. Аналарының ашыйсы килми микән дия? Ашыйсы килми микән ди аналарының? Ник? Аларында мин ашатарга тиешме?
Соң Хөрмәтулла, ул карт белән каршыкны кем ашатырга тиешсе? Кем ашатырга тиеш? Әне, колхоз ашатсын. Колхоз дисең, колхоз дигәннәрең кем инде ул? Кем ул колхоз дигәннәрең? Кем дигәннәрең? Әне, колхоз тау астатып, Кемнәр? капчык белән сарып күрәле ташы. Кем дигәннәрең? Бадигым, үз эшләрен җыеп алганда, biz солдаттылар, biz колхоз дип күкрәк суалар. Ә мине куып кайтардылар. Имеш мин колхозда эшләмәгән. Менә бик яхшы булды, үзләре дә эләктеләр. Әнә, карале. Нәрдән шабзый килә? Кычкыр үзенә шакыр монда. Соң шакыр, нәрсә кулыңны күтәреп торасың? Шакыр, нишләп шакырмыйсың? Минем ни эшем бар? Шакыр. Җыя бирсеннәр. Бармак бит һәр көнгә үзенә таба кертә. Турай тимме шушы бармакларыңны, Хөрмәтулла, турайдан бит хәзер, бер эшләргә яратмыйсың. Ай, усал сине. Аязында беломырга затып, гөнаһсыз рәнҗетте. Үпкә саклыйсың инде алайса, үпкә саклыйм дигән. Сакламый. Кем ялгышмый? Башкаларга силтәнгәннең җиле ялгышмый гадәт дигән икән. Аның өчен менә һич тә гаепләмим. Без бит бер христианнар. Христиан дисең алайса. Әнә, христиан булсаң, әнә бар әле. Хатыннарны менә монда тиз генә куып киләле менә монда. Капчыклары белән бергә. Менә монысы була, Хәйерниса. Әйтәм бит, власть кирәк кешегә власть. Бик кизәнмә кулларыңны. Власть бирелмәячәк сиңа. Хөрмәтулла, бик кизәнмә. Менә сиңа бирергә кирәк бу властьны. Усаллыгың да бар. Кем хатыны, аның хатыны. Ә ул бердән шабзыйдан нәрсә килгән? Кымы кыйрылган бит инде аны. Әйдә бар, күп сөйләнеп торма. Бар әле, әнә, карале. Карале хатыннар, менә күздән югалганчы бар тизрәк күпмен. Югалмаслар. Бар әйдә. Минем кулга ләксәләрме? Әйтәм бит, власть кирәк кешегә власть. Бар әйдә, бар. Бик кулларыңны селтәнмә. Монда нинди тавыш? Нинди тавыш мәрдән алса, нинди тавыш? Пишәтең бармы? Нинди пишет? Соң бит председатель булып йөрисең ди, хатыннар патшалыгында. Үгездәй хатыннарны эшкә кушалдысың. Иртүк, сиңа киләм, син идә юк. Мин идә юк, калганнар кая? Калганнар нәрсә? Кашапса пишән ташыймы? Кемнәр ул? Кемнәр әнә? Кара әнә кемнәр ул? Әйдә, атлау җибәр. Атлау зәгә. Әнә, кара. Кемнәр? Birbirleriniz gitti de bulaşıp bitti diye buradınız mı ha? Taşla kazanımını kulundan koyup alıp sırtıma sulagança. Buna sıvar mı bir işi var? Karasın bunu? Koyan aldım әле bunu Koyanını kizənib oturaq koyan aldım. Әйтілді сиңа Хөрмәтулла. Власть бирелмәячәк дилде. Дөрмәдән кайтып монда солдат хатынына, батырак хатынына кул күтәрергә. Tabii. Ayağım gelip batırak buldun sana silah. Değil mi? 15 yaş durmasdan batırak sayfaya çıkmamışım ben. Seyfiga çıktım şu, sina çıkmadım. Şuna göre 10 yıldan birli iteğime basıp gerisek. Капчыкларыбыздан әрсе. Ulen, sarı ulen. Bayağı. Mallarına dip yığanıyım. Ayağa kalmadın. Кара, кизән. Ayağa. Aha. Tak. Giderek geçirdi. Canım. Aaa! Vurdu dışarı. Bu vermi kalgan idi. Birinci məhəbbədən bir. Şunun işi
Бәйләп куйдың аны. Бакырчы тауынан малларға дейіп жиғаны ұрақ білет. Ей, мен сізні сару түрәніне жібердім ме? Мен бит сізні тары шүгіне қойдым. Сіздің бит бурамызда тағын бір елға жетерлік ашлық бар. Көрме көпме? Запас жия! Өзің сыйыр жегер. Үлен ұрларға барайын түгіл ме? Жалғазама! Теккіне тұрып бүкәне. Әрден абзай. Қарайлы, сен ол пешәтіне кім берді? Әйер Ниса келін, кеше председатель доброволь болып кеткенде пешәтіне миңа қалдырды. Міне бүгін райкомнан кішілер келерге тиіш. Яңа председатель белгілеп қойғаш, пешәтіне аңарға тапшырам. Юк инде, Мәрдан абзай, юк. Колхозны сен алып барырга туры киләчәк. Собраниедә дә шулай диярбез. Әйер Ниса келін, менің бетімді қазір шутым шыққан. Кемнең шыкмаган, Мәрдан абзай? Кемнең шыкмаган, ә? Кемгә тапшырып буласың бу колхозны? Кемгә тапшырып була? Буларгамы? Буларгамы? Кеше авыл советына түшкән иде, зур авылдан. Булдым мин анда авыл советында. Күрдем аны, сөйләштем. Безнеке шикелләнә, тау арасында кашып тора торган авыл түгел зур авыл. Зур авыл ул гырли. Бар халыгына болында, пешәндә, карт кырысы, бала чагасы, хатын кызы барысы да фронт өчен, җиңү өчен дип эшли. Бездә нәрсә? Мәрдан абзай, бездә нәрсә? Булар әле колхоз эшеннән кашып, үзләренә пешән җыя. Хөрмәтулла сыйрык җигеп, ниндидер әнә кыек юлдан йөрергә чамалый. Беләсезме? Беләсезме моның өчен нәрсә, Беләсезме моның өчен нәрсә? Моның өчен бит трибунал! Трибунал! Абамжан, Әркетме. Әркетәсе жоқ. Закон, суғыш законы. Қараның, шушы шу бөләні іші бізді бітірмәді ме? Ұтыққан демесінлер. Ярый, Лаул өзінің ирен соғышқа затып жіберді де, yapma yıldız қалды. Біздің итулы балаша бар, кем қашатып аларыны әгер біздің түрмеге отыртсалар. Кім ажатсын? Кім ажатсын? Әне мойнына үйді басабыз. Қорасын, бік шәләбі. Қорасын. Қарар, өз баласында қарамағаны. Җитте! Җитте. Синең балаңны битен искә аласы булмагыз. Мана үлген баласында иске алырға ярамай. Біздің тіп-тірі балаларына аштан өлтірмекші, бізді затып. Міне затны тұрсын әлі. Міне Затқа пұшады, затқа пұшады. Нәрсә диде? Әйтмәдем. Нәрсә дидең? Бір әйтмәдім. Шүрлерлік бұлғаш ауыз ішінен бұт қапшырып, тек бұт қапшырып тұрасың соң сен. Мен шүрледім ме? Жоқ, түрлемеді. Мен шүрлемедім еш. Мен шүрлемәсің өтірмеге алтыдан еш ол. Балаларын қалдыра деген. Құрады, қайыр несе, малай, қайым. Бұл түрме дегенлерім, сен шынлап сөйлесің өсің әне. Мұқытарсың ғынамын. Уйнап сөйләшә торган заманмы ни? Сугыш бит бездән ипи сыраячак, ипи! Сырый шул, сырый менә. Сырый инде. Сырый. Сырый. Әнә, ертәгә военкоматка 10 атны китереп тапшырырга дигән приказ килде. 35 хуҗалыклы авылдан 30 кеше сугышка китте. Ертәгә 10 атны да илтеп тапшырсак, шуның өстенә шушы хатыннарны да трибуналга җибәрсәк, нәрсә була инде бу? Бу хатыннарның бит үзләрен ат урынына арбага җикмәле. Әйдәгез, әйдә. Хәзер генә идарә башына.
Халыкны җыябыз, капчыкларыбыз белән халык каршына басасыз. Әйдәгез, хәзер үк. Хөрмәтулла, әйдә алып мен. Бар. Хәзер үк. Мин алар артыннан еріп, минем сетім әші. Әшесе катык булыр. Син үзеңдә иртәгәсе көннән тимер келәтенә төш. Лавагрейкларга ремонт кирәк. Булды, җитте. Самавар төзәтеп, тамак тергезеп жүрүләреңне бетер миңа. Ана безнең белән тигезләштем дисең, әйдә. Тап безнең белән бергә колхоз җиген. Әйдә. Мин бит şu кеш сугалмыйм. Минем бармакларым юк. Миңа şu кеш сугарга кеше кирәк. Үзеңә кирәк тә, Хөрмәтулла, бик яхшы сугасың, Бик яхшы сугасың. Әйдәгез. Алыгыз капчыкларыгызны. Киттек. Алыгыз ал. Әйдә. Әйдә алыгыз, әйдә. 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 Син нәрсә бәдигез, Син нәрсә? Син минем белән кәмит уйнама инде җәмә. Шакырт трибуналыңны. Шакырт. Кирәк булса, чакыртырбыз да. Шакырырсың шул, сиңа ни? Атың юк буранда, кайгың юк буранда, сугыш җире сиңа кагылмый, елап торучы балаларың булмагач. Шулай инде, шулай. Кеше хәлен кеше аңламый. Советлар Союзының 6 почмагында